Газиз дин кардәшләрем, берничә көннән җир өстенә Аллаһы Тәгаләнең бөек, дәрәҗәле изге көннәре килә. Әлеге изге көннәрне ул безгә ихлас гыйбадәтләребезне арттыру өчен, хәерле эшләрдә бер-беребез белән ярышу, бер-беребезне узырга тырышу өчен бирә. Бу изге Зөлхиҗҗә аеның беренче ун көне. Әйе, җәмәгать, бу бер ай түгел, бу ярты ел түгел, бу ун көн генә. Бик тиз килә, бик тиз китә. Ләкин бу ун көн динебездә ел әйләнәсендә 360 көн эчендә иң изге, иң мәртәбәле көннәр булып санала һәм Аллаһыга гыйбадәт кылу өчен иң мөбарәк, бәрәкәтле көннәр булып тора. Раббым Аллаһ һәрберебезгә тәүфик бирсен. Шушы көннәрнең кыйммәтен күңелебез, җаныбыз белән аңларга, шушы көннәрнең әҗер-савапларын алырга Раббым безгә насыйп итсен. Әлеге көннәрнең, шушы Зөлхиҗҗәнең беренче ун көненең дәрәҗәсенә булган зур дәлил, Раббыбыз Үзенең бөек китабында шушы ун көн белән ант итә. Һәм әйтә: Әүзу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Вәл фәҗр. Аллаһ Тәгалә әйтә: Вәл фәҗр, Фәҗр сүрәсендә. Таң белән, бәрәкәтле таң белән ант итәм ди. Вә лаялин ашр. Һәм ун төн белән ант итәм, ди. Сахабәләр, галимнәр сорау куйдылар, бу ун төн кайсы төннәр микән? Бәлки ул Рамазанның ахыр ун төнедер, анда бит әле төн дип тә әйткән. Абдулла ибн Аббас тәфсир галимнәренең дә галиме, бөек сахаби һәм аның белән бергә бик күп сахабәләр һәм табигыйннар нәрсә диләр? Монда сүз бара Зөлхиҗҗәнең беренче ун көне турында ди. Аллаһы Тәгалә монда Рамазанның ун төне белән түгел, Зөлхиҗҗәнең беренче ун көне белән ант итте дип әйтәләр. Субханалла. Менә җәмәгать изге Рамазан аена килсәк, без шушы айга ничә атна, ничә ай алдан әзерләнә башлыйбыз. Менә Рәҗәп ае килде. Бик күп әби-бабайларыбыз инде Рәҗәптә ураза тота башлыйлар. Менә Рәҗәп үтте, Шагбән килде. Шагбәннең уразалары башланды. Аннары соң бер атна калды. Менә өч көн калды. Ике көннән, ике көннән таравих дип сөйләшәбез. Имамнар борчыла, җәмәгатьләр борчыла. Кемдер эшләрен җайлый. Аһа, минем Рамазанга хәтле эшләрне бетерергә кирәк. Кемдер ялга китергә җыенган. Юк, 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 Рамазанга бармыйбыз, Рамазаннан соң барырбыз. Кеше әзерләнә. Чөнки изге Рамазан ае килә. Һәм чыннан да Рамазан килгәч башлана хәрәкәт. Өммәт кайный башлый. Таравихларда саф-саф тезелә мөселман кардәшләребез. Мәчетләрдә урын җитми. Машалла, ифтарлар кайный. Берәүгә ифтар җитмәгән, соңга калган. Кайсы мәчеттә анда ифтар бар микән дип борчыла. Байлар зәкәтләрен тизрәк-тизрәк саный. Аһа, Рамазан бит. Рамазанда саваплар арта дибез. Шуңа күрә изге Рамазанда бөтен өммәт үзгәрә. Бигрәк тә соңгы 10 көн җиткәч, соңгы 10 төн. Хәтта кайбер кардәшләр шалтырата керә башлыйлар без имамнарга. Хәзрәт, кая нинди мохтаҗлар бар? Кая нинди изге хәерле проектлар бар? Кая мин кайда катнашыйм микән? Кая күпме акча бирим микән дип, шулай өммәт изгелеккә омтыла башлый. Менә бу Рамазан ае. Һәм бәрәкәт ае киткәнче тизрәк-тизрәк шушы бәрәкәтне алып, әҗер-савапны җыеп калырга тырышалар. Бу Рамазан ае, әлхәмдүлилләһ. Ләкин җәмәгать ни кызганыч, к сожалению, без минбәрдә басып торган имамнар да, күпмедер гыйлем алган кардәшләребез дә һәм ислам өммәте дә менә бу Зөлхиҗҗә аеның беренче ун көненең нинди дәрәҗәле көннәр һәм шушы беренче ун көндә кылган изгелекләрең, кылган гыйбадәтләрең никадәр саваплы икәнне без әле төшенеп, аңлап бетерә алмыйбыз. Карагыз, Җабир ибн Абдилләһ исемле сахаби әйтә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте ди. Бу дөньядагы, ягъни дөнья тормышындагы көннәрнең иң дәрәҗәлесе ди, бу дөньяда иң дәрәҗәле көннәр ди, Зөлхиҗҗәнең ун көне ди. Моны кем әйтте? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуннан соң сахабәләр әйттеләр: "Я Аллаһ, я Аллаһның илчесе, менә шушы изге көндә кылынган гамәлдән дә изгерәк гамәл юкмыни?" Юк диде. Әгәр дә бер кеше кылычын тотып, хатынын, баласын калдырып, Аллаһ юлына җихадка чыгып китсә дә, ул кадәр саваплы булмасмы ди. Шуннан соң пәйгамбәребез әйтә, юк ди. Иллә мәгәр, кроме как, чыгып китеп кире кайтмаса гына ди. Шунда калды кылычы да, аты да, байлыгы да, үзе дә калды шунда. Ягъни Аллаһ юлына гомерен, малын бирсә генә, бәлки шушы изге ун көндә кылган гамәл кебек булыр ди. Бу хадис имам Баззар ибн Хиббан риваятләрендә килә. Әлбәттә, җәмәгать, күбебезнең бу хадисне ишеткәнебез бар. Һәм без имамнар да Корбан ае алдыннан чыгып бу хадисне ел саен укыйбыз сезгә. Ләкин җәмәгать, карагыз, бу хадистәге сүзләр. Дөньядагы көннәрнең иң дәрәҗәлесе Зөлхиҗҗәнең ун көне. Бу нәрсә дигән сүз? Димәк, шушы ун көннән дә изгерәк көн була алмый. Була алмый. Икенче бер хәдистә нәрсә диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи Аллаһы Тәгалә каршында шушы көннәрдә, менә бер-ике көннән башлана ул. Шушы көннәрдә кылына торган гамәлдән дә сөеклерәк, изгерәк көн булырга мөмкин түгел, диде Пәйгамбәр саллаллаһу Аллаһ Тәгалә ахаббу, ягъни Аллаһ иң ярата торган гамәл шушы көннәрдә кылына торган гамәл диде. Бу хадисләр нәрсәне аңлата? Димәк, болар иң изге көннәр. Шуңа күрә җәмәгать изге Рамазан ае дәрәҗәле. Изге Рамазан аеның 10 төне Ел әйләнәсендә иң изге төннәр булып тора. Шуларның эчендә 1000 айдан хәерлерәк Кадер төне бар. Ел әйләнәсендә 360 көн эчендә иң изге, менә бу декада дип әйтәбез, иң изге төннәр Рамазан аеның 10 төне. Ләкин ел әйләнәсендә иң изге көннәр Карагыз, исламның хикмәте, диннең хикмәте. Төн аерым килә, көн аерым килә. Без бит инде тәүлек сутка дип алырга өйрәнгән. Һәм безнең күңелебез дә шулай кабул итә, ләкин юк. Карагыз, иң изге төннәр Рамазанның 10 төне иң хәерле, ә иң изге көннәр, диделәр галимнәр, Рамазанның соңгы 10 көне түгел. Зөлхиҗәнең 10 көне диделәр. Субханалла. Кайда эзләргә, кайчан эзләргә әҗер савапны? Төннәргә килгәндә йокламыйча, Тәхәҗүдләрдә басып, кыямнарда торып, зикер, тәсбих, догаларда ялварып, тәүбәләрдә ялварып үткәрергә кирәк. Рамазанның соңгы ун төнен күп кенә кардәшләргә әйтәм. Ой, йокым килә, ардым дим. Көндез йоклагыз, мәйтәм. Эшләрегезне тамамлагыз. Калдырып торыгыз, ләкин төнлә йокламагыз. Чөнки Рамазанның ахыр ун тәүлегендә ценнее ночи, а не дни. Оставь дни на сон, на отдых, но борись, усердствуй во время ночи. Чөнки төн кадерле. Ә Зөлхиҗҗәнең беренче ун көне Рамазанның ун көненнән, ахыр ун көненнән хәерлерәк. Менә бу әйбер килә хәдисләрдә. Без яңа гына искә алган хәдисләрдә килә. Шуңа күрә җәмәгать бу безнең каршыбызда тора. Зөлхиҗҗәнең 10 көне Рамазанның ахыр 10 көненнән дә хәерлерәк. Әмма ләкин өммәт ничек көтә бу көннәрне? Ә? Күбебез без аларны белеп тә белмибез, кызганыч. Хәтта имамнар да Рамазанда сөйләгән кебек сөйләмибез боларны. Ә бит пәйгамбәребез әйтте, болар иң изге көннәр диде. Шуңа күрә бу айда шушы беренче 10 көндә кыла торган изгелек, ә көннең үз гыйбадәте бар, төннең үз гыйбадәте бар. Төннә нәрсә эшлибез? Төннә белән тәхәҗүдләр, кыям, Аллаһ белән бергә калып, Аллаһка гыйбадәт кыла. Ә көннең үз гыйбадәте бар. Аның намазы да бар, аның зикере, тәсбихы да бар. Кешеләр белән мөнәсәбәт, кешеләргә изгелек кылу. Менә шуңа күрә җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте бу зур сорау. Рамазанның ахыр төнендә ничек игътибар бирәбез гыйбадәткә һәм Зөлхиҗәнең беренче ун көнендә күпме тырышлык куябыз? Бу безгә үзебезгә зур сорау булып калсын. Кайда өммәтнең умарта кебек гөжләп торулары? Кайда өммәтнең, әйдәгез, нәрсә эшлибез, нәрсә оештырабыз? Мәчетләр ашамы? Оешкан төстә җәмәгать белән бергәме? Нәрсә эшлибез? Нинди изгелекләр кылабыз? Кемгә ярдәм итәргә кирәк? Кайсы эшләрдә үз өлешеңне кертергә кирәк? Зөлхиҗәнең 10 көне килә, җәмәгать. 10 көне килә. Күрегез, ишетегез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә диде? Аллаһы Тәгаләгә шушы көннәрдә кылына торган изгелектән дә сөеклерәк гамәл булырга мөмкин түгел диде. Вот он сезон благих дел. Сахабалар әйттеләр, ничек инде Аллаһ юлында җихад кылудамы ди? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйе ди, Аллаһ юлында җихад кылуда ул кадәр изге булмас, иллә мәгәр берәү чыгып китеп, малын, җанын шунда калдырса гына ди. Бу Имам Бухари риваятендә килә. Шуңа күрә җәмәгать кайсыбыз бүген үзенең җанын, бөтен малын Аллаһ юлына бирергә әзер? Бик авыр. Җаныбызны түгел, малыбызны да бирәсе килми әле. Мең хәйлә табабыз. Мең үзебезгә э, табабыз, мең аклану. Аны бит борынгы заманнардан галимнәр әйткәннәр. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә Фарыз кылган зәкятне бөтен зәкят бирүчеләр бирсәләр, ди, җәмгыятьтә хәерчеләр калмас иде, ди. Бер хәерче булмас иде, ди. Бер мохтаҗ калмас иде. Әгәр дә бөтен зәкятне бирергә тиеш кешеләр зәкятләрен бирсәләр. Менә шуңа күрә җәмәгать җаныбызны да, малыбызны да бирәсе килми, бик авыр. Бик авыр. Ә менә монда безгә Аллаһ Тәгалә шундый мөмкинлек бирә. Зур изгелекләр кылырга, Аллаһның рәхмәтенә ирешергә. Шуңа күрә гадәти булган хәерле изге гыйбадәтләребезне, гамәлләребезне дә шушы 10 көндә камилләштерик. Шулар өстендә эшлик. Намаз. Эшлик намазыбыз өстендә. Менә шушы 10 көндә без былай да 5 намазыбызны укыйбыз. Былай да кергәч мәчет намазы, кемдер духасын укый, кемдер тәхәҗүдне калдырмаска тырыша. Ләкин шушы 10 көндә Рамазанның бит соңгы 10 төнендә күбрәк кылабыз. Рамазанның соңгы 10 төнендә бит бер таравих калса да, бер кыям калса да кайгырабыз. Сәхәренә дә торабыз. Ураза әлбәттә гыйбадәт ансы фарыз. Ләкин шушы 10 көндә әйдәгез намазларыбызны үзгәртик. Әйдәгез, планнар корыйк, духа намазы калмасын. Әйдәгез, тәхәҗүдне, ничә тәхәҗүдне укыйбыз? Җәмәгать белән мәчеттә укымасак та, чөнки ул сөннәтебездә юк, үзебезгә куйык бурыч, шушы нәфелләребез өстендә эшләргә. Безнең әле юк гыйбадәт, бу сөннәт юк дәрәҗәсендә нинди? Ике намаз арасында мәчеттә утыру. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Кем әйтик, ахшам намазына килеп, ахшамны укып ястүгә кадәр ястүгә кадәр мәчеттә зикер, тәсбих белән утырса ди, Коръән укыпмы, дога кылыпмы, ул намаздан чыкмаган кебек була. Ахшамга кергән иде, ястүнең сәламе белән чыкты. Ничә сәгать намаз эчендә кебек була. Каядыр хаҗ кебек дип килә. Менә кемдер хаҗга бара алмый. Мөмкинлеге юк. Сәламәтлекме, акчасы җитмиме? Килегез, менә хаҗ мәчеттә. Әлхәмдүлилләһ. Менә шуңа күрә килдең, безнең юк, безнең яшьләр генә түгел. Сәламнән соң, зикердән соң бабайларыбыз да качышып бетә мәчеттән. Понятно, яшьләр инде, может, хатыннарын сагынадыр. Хатыннары эш кушадыр. Ну, бабайлар бит инде әзрәк сабыр итсә була. Калыгыз. Әнә подоконник саен күзлек, күзлек калган дип тә әйтә алмыйсыз. Әйе, егетләребез тезеп куйдылар. Һәрберсе бар анда, берлесе дә, икеле, плюс та, минуслар да бар. Булмаса китереп куябыз, борчылмагыз, әйтегез генә. Әйе. Подоконник саен Коръән. Калыгыз, утырыгыз мәчеттә. Бу бу зур сөннәт. Сахабәләр утырганнар, бер намазга килгән, икенче намазны укып кайтып киткән. Кемдер өйләгә килгән, ястүне укып кайтып киткән. Кемдер икендегә килгән, икенде ахшам ястүләрне укыгач кайтып киткән. Әбиең сагынып көтеп торыр сине. Эй, бабай, кайчан кайтасың инде дип. Менә шуңа күрә Аллаһның рәхмәте бит бу. Бу сөннәтне торгызыйк. Шушы бер ун, беренче ун көндә булса да, бу намаз мәсьәләсендә. Ураза. Бу ун көндә ураза тоту хәерле нәфил эш булып тора. Шуңа күрә кем күпме булдыра ала, ураза. Гарәфә уразасы ике еллык гөнаһларны кичерелүгә сәбәп булып тора. Шуңа күрә карагыз, бу җыйган үз эченә хәерле эшләрне. Зәкят, садака. Күбебез Рамазанда тырышабыз, тырышабыз бирергә. Ләкин карагыз, кайсысы саваплырак микән соң? Рамазанда саваплымы садака күбрәк бирергә, әллә бу беренче ун көндәме? Бу сорау. Ни өчен сорау? Чөнки пәйгамбәребез әйтте бит, шушы ун көндә эшләнгән изгелектән дә, бирелгән садакадан да дип куйсак була бит. Аллаһ каршында сөеклерәк гамәл юк ди. Шуңа күрә кайбер кешеләргә, бәлки зәкятләренең бер өлешен, андый нәрсә бар бит, зәкятны берничә проектыңны, берничә организацияңне төрлечә чыгарырга була. Кемдер бәлки Зөлхиҗәгә куйсын. Алайса бөтен кеше Рамазанда бирә, ә ел әйләнәсендә булмаска мөмкин. Менә шуңа күрә садака. Нинди садакаларыңны әзерләдең? Фарыз садакасы булсынмы, зәкят, нәфил булсынмы? Кая, нинди эшләрдә катнашырга телисең? Шушы 10 көн бит килеп беткәнче. Чөнки ул бетә корбан белән. Корбан унынчы көн, соңгысы. Тугызы Гарәфә булса, унысы корбан. Менә шушы ун көн эчендә кем күпме зәкят, садакасын бирергә ниятләде? Карагыз, сорау бирегез. Бу иң изге көннәр. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен шушы зәкят садакаларыбызны бирергә насыйп итсен. Әлхәмдүлилләһ, кемнәрдер хаҗ ниятләделәр. Ниятләрегезне дөресләгез. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен мин бөек фарыз гыйбадәтне үтим дип изге ният белән чыгыгыз. Аллаһы Тәгалә миңа тәүфик бирде, мөмкинлек бирде. Мөмкинлек дигәч, аның акчасы да керә, сәламәтлеге дә керә, башка юл шартлары да керә. Шулай бит, Аллаһ Тәгалә миңа мөмкинлек чыгарды, тәүфик бирде изге хаҗга килергә дип Аллаһка мең-мең шөкерләр кылыгыз һәм белегез, хаҗ кылу ул диңгез буенда, Мальдивада загорать итү түгел. Хаҗ кылганда оператор ничек кенә тырышса да, хаҗны оештырырга, анда проблемасыз булмый. Әйе, анда нервылар да какшый. Бигрәк тә кем хаҗ кыла, беләсез, кылганы бар. Гарәфәдән соң, Миналардан соң кайтканда кайбер абзыйларның авызларыннан китә, пробкада утырганда бисмилла урынына башкалары, теге яшь чакта чыга торганнары. Әйе, ишеткәнебез булды күп. Менә шуңа күрә ачуланышмыйча, бер-береңә хөрмәт күрсәтеп, изге гамәлне кылып ят кайтырга Раббым безнең хаҗиларыбызга насыйп итсен. Һәр намазыгызны тырышыгыз Кәгъбә янында. Бер намаз, бер намаз 100 мең намазга тора. Бер рәкәгать 100 мең рәкәгать яза. Син бер рәкәгать укыйсың, ә фәрештә яза 100 мең рәкәгать. Туктале, 100 мең рәкәгатьне укыр өчен ничә ел намаз укырга кирәк? Гомерең җитми. Ә монда син ике рәкәгать укыдың, фәрештә язып куйды. 200 мең рәкәгать намаз укыды дип. Ычкындырмагыз кулыгыздан. Кемгә Аллаһ хаҗ тәүфик бирсә. Шулай ук җәмәгать фарыз гамәлләр генә түгел, бик күп хәерле изге гамәлләр бар, туганлык җепләре. Сорау бирегез үзегезгә, менә шушы соң беренче 10 көндә, Зөлхиҗҗәнең 10 көн эчендә ничек туганлык җепләрен карыйбыз? Барып кемнеңдер хәлен белеп кайт. Кемгәдер шалтырат, кемгәдер туганыңа бераз матди ярдәм кирәк, ярдәм ит. Бәлки әнисе авыртадыр, бәлки кызы, малае авыртадыр, акча кирәктер, ярдәм ит. Мөмкинлегең бар икән, Аллаһ Тәгалә насыйп иткән икән, Госман ибн Гаффан күпме акчасын тарата торган булган туганнарына. Ә хәтта хәлиф булганда оппозиционерлар нигә аны хурладылар? Чөнки ул бик күп акча тарата иде. Алар аны уйладылар, дәүләт акчасын тарата дип. Ул үзенекен тарата иде. Бик күп акчасын бирә иде туганнарына. Шуңа күрә туганлык җепләрен ныгыту, акчаң беләнме, барып хәлен белүме, җылы сүзең беләнме, шалтыратыпмы, шушы 10 көндә әти-әни хакы, Әти-әни хакы, туганнарның өстендә тора иң зур хак, Аллаһ үз хакы белән куйды. Менә шушы һәм башка гамәлләрне, әйдәгез, шушы ун көнгә тутырыйк эченә. Тутырыйк эченә. Аллаһ иң яраткан гамәлләр шушы ун көндә кылына торган. Аллаһ безгә тәүфик бирсен һәм инде изге Рамазанның ахыры Кадр төне булган кебек, шушы ун көннең дә ахыры Каймагы, иң күп савап җыя торган көннәр Гарәфә белән Корбан көне. Шул көннәргә дә әзерләник, Аллаһ безгә тәүфик бирсен. Баракаллаһу лана ва лакум фил Куръанил газим ва нафагна бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурур рахим.